985 hadis عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله يبعث لهذه الأمة على رأس كل 100 سنة من يجدد لها دينها. Шыннықта бүйік Раббыбыз Аллах Субханаху ва Тағала һәр 100 елға бір тапқыр, яғни һәр 100 елда, кимендә һәр 100 елда бу дингә, бу өммәткә, бу халыкларга, бу дөньяга динне яңартучыны җибәрә. Динне яңартучы, динне төзәтүче, динне искә төшерүчене җибәрә. Һәр 100 ел. Һәр 100 ел. Хәзер иншаллах шейх аңлатып үтәр. Әйтә шейх: "Ва хазал хадису далин ала сигати рахматиллахи табарак ва тағала би гибадихи." Бу хадистә бөек Раббыбызның киң рәхмәте. Киң рәхмәте үзенең мәхлукларына карата ни өчен? Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхан Тәгалә әйткәнебезчә, кешеләрнең, мәхлукларының җәннәткә керүен тели. Аларның адашып утка керүләрен теләми, адашларын теләми һәм шушы аларның мәхлуклары инде җәннәткә керсен өчен, Аллаһның рәхмәтенә ирешсен өчен Аллаһ Субхан Тәгалә барлык уңайлыкларын да биргән. Хәтта шушы инде Коръәнне генә иңдереп, шушы туры юлны иңдереп кенә калдырмаган, беренчедән илчеләр җибәргән. Аннары инде шушы динне яңартучы кешеләр җибәрә. وأنه يرسل المرسلين مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Һәм Аллаһ Субханаху ва Тәгалә әйткәнемчә, китап кына иңдереп калмады, илчеләр җибәрде. Шушы динне таратучы, шушы динне аңлатучы, ничек итеп кисәтүче. Әгәр гөнаһ эшләсәң, утка керәсең бит, гөнаһ эшләмә дип. Әгәр изге гамәлләр кылсаң, җир һәм күкләр шикелле киңлеге җәннәткә керәсең дип, Аллаһның мәңгелек рәхәтенә ирешәсең дип сөендерүчеләр җибәрде. Ни өчен? Кыямәт көнендә кешеләрнең Аллаһ каршында акланулары калмасын өчен. Кыямәт көндә кешеләрнең Аллаһ каршында акланулары калмасын, нәрсә дип? Мин белмәдем дип әйтмәсен өчен. Ни өчен? Белмә, Аллаһ бит җибәрде илчеләр. Аллаһ бит кисәтүчеләр җибәрде, уттан кисәтүчеләр, җәннәт белән сөендерүчеләр. وَيُنْذِرُونَ الْخَلْقَ عُقُوبَةَ اللَّهِ تَبَارَكَ وَتَعَالَى وَوَرَثَةُ الرُّسُلِ هُمُ الْمُجَدِّدُونَ وَالدُّعَاةُ إِلَى دِينِ الْإِسْلَامِ. Һәм кемдер әйтергә мөмкин, без булганда бит илчеләр килмәде дип. Без булганда илчеләр, пәйгамбәрләр килмәде дип. Ләкин пәйгамбәрләрнең варисләре кемнәр? Галимнәр. Пәйгамбәрләрнең варисләре галимнәр. Әгәр сиңа бу галимнәр әйтәләр икән, шундый хадистә пәйгамбәрбез шулай дип әйткән дип. Димәк, бу кемнең сүзләре? Килдеме сиңа пәйгамбәрнең сүзләре? Килде, менә сиңа пәйгамбәрнең сүзләрен җиткерделәр. Юк, сиңа җиткерелде. لأن الدين إذا فقد العلماء. Шуңа күрә кемдер әйтергә мөмкин, юк, безгә ишеләр килмәде. Юк, килде. Әллә син ашта утырганда сиңа әйтмәделәрме, мулла килеп, Аллаһтан куркыгыз дип? Әллә син гаит намазына килгәч сиңа әйтмәделәрме, намазыңны укы дип? Әллә син урамнан барганда азан тавышы ишетмәдеңме? Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһ бөек дип? Әллә сиңа әби бабаларың әйтмәдеме? Улым, балам, кызым, бу дөньяда бит Аллаһ бар, Аллаһка гыйбадәт кылырга кирәк. Аллаһка гыйбадәт кылсаң, Аллаһ бу дөнья һәм ахират бәхетенә ирештерә. Аллаһка гыйбадәт кылмасаң, гөнаһлар кылсаң, мәңгелек утка эләгүең бар дип. Әллә сиңа сакаллы кешеләр килеп, сакаллы җегетләр килеп, Аллаһ турында, үлем турында кисәткәндә син әле әйтмәдеңме? Әй, бар әле монда, әллә нәрсә сөйләмә, кем анда булган дип әйтмәдеңме? Шуңа күрә кисәтүчеләр килде һәм бу кыямәт көнендә бер кешенең дә Аллаһ каршында аклануы калмаячак. Әллә нинди берәр кайда инде анда җирнең читендә берәр кайда урманда бер кешене күрмичә гомер буе яшәгән кешедән кала.
аңа мәсәлән килмәгән икән, ул Аллаһ турында бер нәрсә ишетмәгән икән, аның Аллаһ каршында хызу, ягъни аклану булачак. Ләкин без бүген шушындый җирләрдә яшибез. Без хәтта безнең шушы Татарстан җирләрен әлхәмдүлилләh, юлдан барасың, 200 километр Казаннан, Чаллыдан Казанга барганда гына ничә мәчет юлда, 3-4 мәчет барганда кайтканда. Кирип тәһарәт алып була. 24 сәгать мәчет ишекләре ачык, җылы су, сөлге, паласлар җәелгән, чәчәкләр утыртылган. Һәрбер авылда мәчет, азан әйтелә. Мәчеткә килергә бер кеше тыймый инде, шушы безнең инде дәүләт башлыкларыбызны Аллаһ Субхаһу тәгалә аларга үзенең киң рәхмәтләрен биреп, аларын туры юлга бастырсын. Аларга үзенең рәхмәтен ишетсен. Алар безгә бүген мәчетләребез ачык, мәчеткә кирип намаз укыйсың, мәчеткә кирип Коръән укыйсың. Кем бүген сүз әйтә? Бер кеше сүз әйтми. Шуннан соң нинди аклану калсын Аллаһ каршында синең бүген гыйбадәт кылмавыңа? Аллаһ каршында бернинди аклану юк. Бернинди аклану юк. Бу бары тик синең нәрсә? Тәкәбберлегең. Бу бары тик синең ялкаулыгың. Бу бары тик синең нәрсә? Күңелеңнең, йөрәгеңнең пычраклыгы. Башка бер нәрсә түгел. Шуңа күрә һәм инде шейх әйтә: "Ли'анна ад-дин иза фуқида ал-улама индәрасат al-ма'алиму хуна." Шуңа күрә галимнәребез шушы пәйгамбәрнең варисләре. Пәйгамбәрләрнең варисләре. Һәм инде хәтта безнең шушы ахыргы 100-200 елларда нинди динне яңартышлар килде? Кемнәр әйтә? Кемнәрне беләсез? Шушы хәтта ахыргы елларда Шейх Ибн Баз шикелле, Шейх Альбани, Шейх Усаймин, Шейх Мукбил, шундый динне яңартучы галимнәр килделәр. Һәм алар кешеләр инде ширккә, адашуга чумгач, шушы кешеләрне Аллаһның Коръәненә, пәйгамбәребезнең сөннәтенә кире кайтардылар, аларны искә төшерделәр. Һәм инде әгәр галимнәр юкка чыга икән, димәк, дин шулай ук галимнәр юкка чыгу белән дин дә юкка чыга. Фаиза бугиса муҗаддад фала якуна илля мин ахли al-гилм шарги ау мин салатин al-муслимин аллази гаррафу al-ислам ва насаруху. Һәм инде динне яңартучылар дигәндә, әлбәттә, монда гөнаһлы кешеләр турында сүз бармый. Динне яңартучылар бары тик кемнәр? Галимнәр. Аллаһның динен, шәригатен, Коръәнне, сөннәтне, фикхны белүче нәрсә? Галимнәр. Я инде дәүләт башлыклары. Динне белеп, шушы галимнәргә булышучы кемнәр? Дәүләт башлыклары. Шул безнең өчен мисал кем булып тора? Сауд Арабстаны. Сауд Арабстаны белгәнемчә, әле барып тик шушы 100 еллар элек кенә кайда? Ширккә. Хәтта шушында Кааба каршында путлар булган. Путларга ачылган кешеләр диннән ерагайып, кем? Шушы Сауд патшасы килеп, Аллаһның Коръәненә, пәйгамбәрнең сөннәтенә чакыручы галимне күреп, чакырып, аңа бөтен юлларны ача. Аңа булыша. Һәм без бүген киләбез, хаҗ кылырга, гомра кылырга киләбез. Һәм шушы тәүхидтә бер Аллаһка гыйбадәт кыл. Хәтта син гыйбадәт кылганда шунда шушы ак яулыклардан, камислардан шейхлар турып, кешеләрне шушы Кәгъбәтулла тирәсендә Аллаһтан гына сора. Монда ышкынма, моны эшләмә дип дуга. Пәйгамбәребезгә сәлам бия торган җирдә кешеләр пәйгамбәребездән сорый башлагачтан, пәйгамбәрдән сорама, Аллаһтан гына сора, бар тик Аллаһка гына дуга кыл дип торалар. Бу кемнең? Кем буларның? Бу кемнең җимешләре бу? Шушы дәүләтнең патшасы беренчедән, һәм шушында инде булган галимнәрдән, Шейх Мөхәммәдтән һәм башкалардан, һәм шуңа күрә فَيُجَدِّدُ لِأُمَّةِ أَمْرَ دِينَكُمْ فَلَا يَبْقَ لِأَحَدٍ حُجَّةٌ لِلْجَاهِلِ. Шуңа күрә нәрсә? Аллаһ Субхаһу тәгалә бер кешегә дә аклану калмас өчен шушы динне яңартучы, динне искәртүче, искә төшерүчене җибәрә. Аллаһу әгълам.